Исәнмесез дип сезне TMTV каналының Гадел топ-клик хит-парадында сезне сәламлим мин, Айрат Ильясов. Инде барлык төбәкләрдә Сабантуй бәйрәмнәре гөрләп узды. Көрәшчеләр көндәшчеләрен җиңде, батырлар кылгага менде, атта чабучылар барысында узды. Җырчылар тамашачыларның күңелен күрде. Җырчылар турында сүз чыккач, резидентларыбызның Сабантуй бәйрәменә карата мөнәсәбәтен ачыкларга вакыт җитте. Игътибар, без башлыйбыз. Сез тавыш бирәсез, без аларны саныйбыз, һәм сез тавыш бирү нәтиҗәләрендә әлеге хит-парад төзелә. 10-нчы урын иясе гадәттәгечә көчле унлыктан төшеп кала. Бу атнаның нәтиҗәләре буенча кем хит-парадтан китәчәген киләсе мизгелләрдә ачыкларбыз. Кем ашкына языга, кемдер җәйгән азыга. Мин ашкынам сары күзләргә. Сары яфрак юрган, күмгән сукмаклардан, яшьлек эзләр менә эзләргә. Без атлаган барлап сукмакларына барлап, сары бураннарда адашам, табышырбыз диеп кавышырбыз диеп, үз-үземә һаман алдашам. Хәзер хит-парадыбызга яңа резидент аяк баса. Тапшыру кысаларында аның тормышы гомерле булсын дип теләсәгез, тавыш бирергә онытмагыз. Сезгә бары тик 1320 номерына клипның кодын язып җибәрергә яки безнең ВКонтакте официаль төркемендә тавыш бирергә кирәк. Bir yanar, bir sündere. Bulmuyor bir kimseye. Yaratkan ihlas yürek. Merhamet eşek.
Сабантуй бәйрәме артистлар өчен куштырнаклар эчендә бәйрәм дип көлде Эльвира Хайруллина. Шәхсән аның өчен Сабантуй бәйрәме ул я кызу көн, я яңгырлы көн. Әлеге бәйрәм белән бәйле булган якты хатирәләр аның өчен бала чакта калган. Әби баба янына авылга кайтып, Сабантуйга барулар вот бәйрәм иде дип сөйләде Эльвира. Аның коды 166, әлеге кодны топ-клип сүзе белән башлап, SMS юллап, тавыш бирә аласыз. Bir tuğtamı yağa yalğalar gel alığa şabatırmış atları ömür bigre kısqa uzmasın zayağa kaderle Yağmur yağırda bir tınır bulatılı şaklar kirek kuremsen şul yağırlı günler isine düşürür ayaz Gözlerin jimeşler tatlırak diyeler tatlırak bitil görgen hislerde hürmetlep hem süyüp yarlardı len biru nasip olsun yaşarga Ринат Галифанов спорт белән тату. Шуңа күрә Сабантуйда ул армрестлинг, волейбол, йөгерү кебек ярышларда катнашкан. Аның өчен Сабантуй ул җәйнең иң мөһим бәйрәме һәм форсаттан файдаланып, ул барлык тамашачыларны Сабантуй бәйрәме белән котлый. Син елама җыры күңелегезгә хуш килсә, 1320 номерына топ-клип дип башлап 165 коды белән SMS хәбәр юллагыз.
белән күрә алмыйм дигән язу бизи тәрәзәңне син елама Син елама, ялгыз язгы төндә син елама, ялгыз язгы төндә ялгыз төндә Ömür boyu balkıp bulmuy onla Suni balı senin işin ağır Teres kran dik zor boşluk aşa Ufuklarla taba Ümitlerini ize Soңғы қараш Син елама Син елама Син елама Син елама Син елама Син елама Ялгыз язгы төндә Син елама Ялгыз язгы төндә Ялгыз төндә Хит парадыбызның гүзәл игезәкләр Рамиля белән Разилә якты сагыш белән бала чакта узган сабан туйларны сагыналар. Авылыбыз сәхнәсенә менеп, җырлаулар, тезләребез яшелләнеп беткәнче йомырка җыюлар, бүләк алулар. Эх, бар иде бит яшь чаклар, бар иде бит вакытлар дип моңсуланды кызларыбыз. Сабан туйда кемдер эшли, кемдер ял итә. Рамиля белән Разилә эшләүчеләр рәтендә. Эшчән һәм тырыш кызларыбыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Дәрес төбендә ике гөлем бар Су сибеп тә алар сулганнар
Фырсаттан файдаланып, киләсе резидентыбыз Азали Зиннәт барлык тамашачыларыбызны Сабантуй бәйрәмнәре белән котлый. Аның өчен әлеге бәйрәм җәй, кояш һәм яхшы кәеф төшенчәләре белән бердәм. Азали сезгә җәйгез кояшлы һәм яхшы кәефле булсын дип телим. Ә сез аның җыры өчен тавыш биргә онытмагыз. 13:20 номерына топ-клип 163 коды. Çağımda hatlarını alam, qabat tuqıb yuvanam. Ayrılı sağışın biraz basıp dırsın, Janjılısı bir iki xatanan. Yürekten yürekka küpürlet zille, anlatıla yürek aralar. Alışı sağatın yakın edip tüsüle, ufuklarına ışadır hatlar. Şu saatin yakın aytıp tüsüle, ufuklarına ışadır hatlar. Hat yazıp jiberim, aklı şişkan jirye, jiberimde kütem cevaplar. Sinde yüreğimle mehabbet haberim, kütesinle sanap minutlar. Yürekten yürekka küpürlet zille, anlatıla yürek aralar. Şu saatin yakın aytıp tüsüle, ufuklarına ışadır hatlar. Yaktı ümitiminin beruk mehrum etme, yazıp jiber cevap sanalama. Hatta tapşırılsın cevap kire koydun, püzlü kütken yaralarga. Yürekten yürekka küpürlet zille, anlatıla yürek aralar. Şu saatin yakın aytıp tüsüle, ufuklarına ışadır hatlar. Yürekten yürekka küpürlet zille, anlatıla yürek aralar. Şu saatin yakın aytıp tüsüle, ufuklarına ışadır hatlar. Yürekten yürekka küpürlet zille, anlatıla yürek aralar. Şu saatin yakın aytıp tüsüle, ufuklarına ışadır hatlar. Şu saatin yakın aytıp tüsüle, ufuklarına ışadır hatlar. Ufuklarına ışadır hatlar. Илназ Сафиуллин балачакта Сабантуй бәйрәмендә көрәшсә, хәзер барлык артистларыбыз кебек бу бәйрәмне сәхнәдә каршы ала. Җырчы шуны да сөйләп узды, былтыр ул Мөслим районында тартылу бәйгесендә җиңеп бүләк тоткан. Быел әле бәйгеләрдә катнашканы булмаган, мөгаен барысы да әле алда. Бер үбәсем килә җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 13:20 номерына топ-клип дип башлап 158 коды белән SMS юлларга онытмагыз.
Bir übesim kile gözlerinden, İsiresim söyü sözlerinden. Jiller bulup sarılasım kile, yalan ayak uzgan izlerine. Bir şişesim kile sirlerini, yaktırtasım sarı gözlerini. Şaşıp şaşıp bir nazlıysım kile, ay nurundan nurlu yüzlerini. Bir übesim kile gözlerinden, İsiresim söyü sözlerinden. Jiller bulup sarılasım kile, yalan ayak uzgan izlerine. Söyü uşağında dürli dürli, qabatlıysam kile isimini. Hislerimning tizginlerini sütüp, yaratasım kile barısını. Bir nazlıysam kile şeşlerinden, bir kuşasım kile dillerinden. İsiresim kile söyünden, min bəxtli barı senin bilen. Gözlerinden, İsiresim söyü sözlerinden. Jiller bulup sarılasım kile, yalan ayak uzgan izlerine. Nay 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 nay, nay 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 gözlerinden, İsiresim söyü sözlerinden. Лилия Хайруллина бәхетле кешеләрнең йөзләрен күзәтергә ярата. Шуңа да ул Сабантуйны ярата, чөнки бу бәйрәмдә йөзләгән бәхет тулы йөзләр күрергә мөмкин. Лилия Гимадинова да Сабантуй бәйрәмен бары тик яхшы хатирәләр тудыра. Ике җырчы кызыбыз да бала чакта актив рәвештә Сабантуйның төрле бәйгеләрендә катнашканнар. Хәзер инде әлеге бәйрәмне сәхнәдә халыкның күңелен күреп каршы алалар. Şəşək ota şəşkə qanlarada, Saftaşları bilən güyə nasıl əşə dünyağa. Jirdəgi var aşıqlarına bəxət dililər düzlə, Aqliliyə şəşəklərə məxəbbətlə bilgəsə.
Günələr ötərsin, ümid üzülməsin, qorlarına Taşlarına qızığıb bir şəşəklərə dinəgəz Suyu xisi şəşkə sığman Börük saxlab yaşəgəz Xoş isli nazlı güllər Liliyələr sizgə bəxit dililər Ayrılmasın yaranqan Yürekler ihlas bulsun süyüler Liliyeler Liliyeler Ah bəxtlər dililər Xoş isli nazlı güllər Liliyeler sizgə bəxit dililər Ayrılmasın yaranqan Yürekler ihlas bulsun süyülər Xoş isli nazlı güllər Liliyeler sizgə bəxit dililər Ayrılmasın yaranqan Yürekler ihlas bulsun süyülər Kit paradımızın igizak yigitleri Aydar hem Almas Yunusovlar kışkıneden zor tüzümsizlik bilen Sabantoy bayramın kötkenler. Arbağa oturup, garmon tartıp, avul boylap, yürüp kuştana jiyuları əlide kuys allarında deyip siledi yigitler. Hazırda Aydar bilen Almas bala şaqtagı kibik Sabantoy bayramın sahnede karşı alalar. Hem bana bir de ukinmiler. Onun klibi bugün 3. orunda. Қайғы бір шылулар келсе, хәбәр етем туғаныма, жаннарыма тынғы табам, хәлләремні сөйләп аңа, жаннарыма тынғы табам, жаннарыма тынғы табам, хәлләремні сөйләп аңа. Бу дөньяда әлдә син бар, туған қайым, туғанымның қадірін нығырақ, туғанымның қадірін нығырақ, білем еллар өткені сайын. Шатлық сөйінішлер келсе, туслар келе янарыма, әмме барысынан нығырақ, шатланғаны туған була. Әмме барысынан нығырақ, әмме барысынан нығырақ, шатланғаны туған була. Бу дүнияда әлдә син бар, туғаным, туған қайым, туғанымның қадірін нығырақ, туғанымның қадірін нығырақ, білем еллар өткені Бәйрәмнәрем матур үтә, туганнарым булса түрдә, бер-бер безгә терәк булып, яшигәле шушы җирдә.
bir-biribizga terek bulup, bir-biribizga terek bulup, yaşaygali şuşa jirde. Bu dünyada eldesin var, i tuğanım, tuğan kayın, tuğanımın kadrini bırak, tuğanımın kadrini bırak, bilen yıllar ötken sayın. Bu dünyada eldesin var, i tuğanım, tuğan kayın, tuğanımın kadrini bırak, tuğanımın kadrini bırak, bilen yıllar ötken sayın, bilen yıllar ötken sayın. Рамиль Закиров үшін Сабантуй каникуллар һәм туганнар белән очрашуны аңлата. Җырчы актив рәвештә Сабантуйларда чыгыш ясый. Аның хәтта Нью-Йорк Сабантуйында да җырлаган чагы булган. Мин әле дә булса бу бәйрәмне сабый кебек куанып көтеп алам дип сөйләде Рамиль. Эх, дәрт бар иде җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап 167 коды белән SMS хәбәр җибәргез яки безнең ВКонтакте официаль төркемебездә тавыш биргә онытмагыз. Бераз гына тавыш җитмәү сәбәпле ул бүген икенче урын иясе. Безнең күрше авылда гармун үзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz 12 kız idek, sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Төшик шишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак, син парлап биргә, риза таңа канчы шулай шаярырга көлергә. Biz idek, biz 12 kız idek, sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Яшик дигән дәртебез, моң тулы күңелебез, җырлар биюгә оста егетләр һәм кызлар без. Уйнап торсын гармуннар, агылсын дәртле моңнар, шатлык нурына күмелеп атсыннар алсу таңнар. Biz idek, biz 12 kız idek, sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде.
Лия Шамсинада Сабантуй сөзі жәй, ауыл һәм сарық деген ассоциациялар уята. Не үшін сарық дейсізме? Барыңызға да белгілі болғанша, Сабантуйда жеңушіге деп сарық бәйләп қоялар. Бақсаң, Лия шул сарықларны бик қызғана екен. Шуңа көрә Сабантуй деген сөзден соң аның көз алдына сарық келіп баса. Тик мәхәббәт жыры үшін тавыш берге ұнытмағыз. 1320 номері топ-клип 160 коды. Киләсе клип бүгінгі лидерлықны яулый. Құтлыйбыз! Әгер уңыш сиңа бары тикренеп китсә, үртәп китсә яныңнан, яткан мендәрең шыланса, ялгыз аткан таныңнан, ялгыз аткан таныңнан. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт. Әгәр тормыш авыр мәшәкатең сиңа салса, төреп тирә-ягыңнан, авыр йөктәй сагыш йөрсә, җилкәләргә сарылган, җилкәләргә сарылган. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Әгәр ялгыш күңелеңдә назлы җырың бетсә, кешең бетсә сагынган, хыял кышың ташлап китсә, өмет китсә җаныңнан, өмет китсә җаныңнан. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Якты кояш кебек Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт. Шуның белән бүгенге тапшырыбыз тамам. Онытмагыз, топ-клип хит парадында кем нинди урын яулыйсын, бары тик сез генә хәл итәсез. Яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирми калмагыз. Безнең резидентлар өчен һәр тавыш бик тәгән мөһим. Күңелле яллар теләп, мин Айрат Ильясов сезнең белән саубуллашам. Пока.
Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj hem Stil studiyasi taqdim etadi. 3 oy bo'yina bizning professional vizajist stilistlar sizni eng muhim tantanaga hazırlarga yordam etishak. Makiyaj, prическа, manikyur, pedikyur, shugaring, solariy ham boshqalar. Siz eng motor kalash bo'lasiz. Bu kun sizning uchun unutilmaslik bo'lsin. Telefona 226 02 70.